Hayırlı kеш, hürmetli televizor karşılar, Müslüm Televizyonisi özünün tapşırılarını devam ede. Haberler çıkarılışı bilen studiyada min Liliya Şaymiyeva bugünkü çıkarılışta. İl bilen birgelep yerdem ortak bulmay, maxsus harbiy operatsiya zonasına şirattagı yerdem әзерләнә. İpi sütsüz yaşap bulmay, ipikeysiz tomak toymay, kibittegi beyələr нәрсә сөйлей. Күңел жылыбызны жәлләмик, хайрия ярминкәләре киң күңелләрне барлый. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 20 ноябрь бөтен Россия балаларга хукукый ярдәм күрсәтү көне буларак билгеләп үтелә. Бу көнне үткәрүнең төп максаты үсеп килүче буынга, шулай ук аларның ата-аналарына һәм балалар белән эшләүче белгечләргә хукукый белем бирү. Әлеге көн җәмәгатьчелекнең игътибарын балалар проблемаларына җәлеп итү өчен уйланган. Бу көнне Россиянең барлык төбәкләрендә балаларны хукукый грамоталык нигезләренә өйрәтүгә юнәлдерелгән төрле чаралар һәм акциялар уза. Шул уңайдан Мизгел яшьләр үзәгендә Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе укучыларына хукукый ярдәм күрсәтелде. Дети у нас не всегда бывают защищены как со стороны родителей, так и со стороны государства. И это мероприятие показало, что дети у нас заинтересованы, хотят решать свои права, а мы должны донести до них свои их права и обязанности. Чараны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова алып барды. Чарада шулай район прокуроры, балык булмаган балалар белән эшләү комиссиясе членнары, мәгариф идарәсе, социаль яклау бүлеге, Россия социаль фонды бүлегенең халыкка клиент хезмәте күрсәтү, суд приставлары, район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һәм башка вазифаи затлар катнашты. Тукай мәктәбеннән укучылар килде. Алар инде үзләренең кызыксынган сорауларын бирделәр. Алар бик эчтәлекле, кирәкле. Хәзерге көндә бик актуаль сораулар иде һәм без инде комиссия членнары белән аларга сорауларның җавап таба алдык. Һәрберсенә аңлата алдык. Аларның нинди хукуклары бар һәм инде алар ничек бу ярдәмне алалар икән белеп үттек бүген. Катнашучылар укучыларның сорауларына җавап бирделәр. Балаларның үзләренең һәм әти-әниләренең хукуклары буенча аңлаттылар. Чара укучылар өчен бик нәтиҗәле булды. Фәрида Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим Телевидениесе. Кешеләр генә түгел, чәчәкләр дә кышка әзерләнә. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү җәмгыяте хезмәткәрләре чәчәкләрне кышка әзерли башлады. Чәчәкләрне кышкы салкынга әзерләү өчен катлаулы булмаган, ләкин бик тә мөһим эшләрне вакытында башкарырга кирәк. Гортензиялар аеруча тәрбия һәм игътибар сорый. Мөслимнең үзәк урамына ямь биреп утыручы чәчәкләр елда шушы рәвешле язгы кадәр йокыга тала. Безнең кызлар 1 минутта тик тормыйлар. Җәй көне сезнең эшегез күп, көз көне ни эшлисез, кыш көне ни эшлисез дигән кебек, безнең менә көз көне көн саен даими шушы урамнарны чистартып торалар, чүпләрне алып һәрберсенә дә. Менә хәзер бүген инде гортензияларны, розаларны кышка капладык, тюльпаннарны утырттык. Аннан соң җирләрне йомшартып куйдылар, утап куйдылар многолетникларны, күпьеллыкларны. Көн сайын эш чыгып тора. Бүгенге көндә чәчәкләр утыйбыз җәйге шурда, чүпләр җыштырабыз. Җәй көне безгә ярдәмгә балачаклар килә мәктәпләрдән инде. Алар ярдәмендә без күп эшләр башкарабыз. Хезмәткәрләр иртә таңнан урамнарны чистарту, чүп-чардан арындыру эшенә дә керешә. Без эшкә килгәндә гөл шүрмәге кебек ялтырап торган тротуарлар, җәяүләр юлларында пөхтәлек эшчеләрнең тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Бүгенге көндә кышка әзерләнәбез инде, чәчәкләрнең өсләрен каплыйбыз, җыштырабыз, тюльпаннар утырттык менә күп иттереп. Шундый эшләр башкарыла. Бүтән җирләр чип-чиста, шул кадәр матур, хузурланып җирим, Аллага шөкер. Шул кадәр әйбәт эшлиләр, менә бу яшелләндерү үзәгендә эшли торган кызлар. Иртәннән үк бүтән җирне чистартып, тәртип кертеп куялар. Сөенә җирим. Мотор чәчәк атучы гөлләр киләсе елда да безне шатландырсын өчен, аларны кызлар кышка дөрес итеп әзерләү җаен белә. Октябрь ахырында Чалмабаш, Клематис, ноябрьдә исә эре яфраклы гортензияларны каплау эше төгәлләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим Телевидениесе. Азык-төлеккә бәя артса, халык борчыла башлый. Бу аңлашыла да. Көн туса ашарга, ризык әзерләргә кирәк.
Бу атнада без Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясы Түбән Кама территориаль бүлегенең өлкән белгече Регина Муслахов белән кибетләрдәге бәяләргә күзәтү ясадык. Көндә кирәкле товарларга реклама кирәк түгел. Сөт, ипи кебек ризыкларны халык үзенә якын яисә бәясе кулай булган кибетләрдән сатып ала. 2 атна эчендә халык товарны кире кайтара ала. Моның өчен кулда чек булу желательно мәҗбүри инде. Чек булмаган очракта хәзерге вакытта бик уңайлы приложение аша ачып күрсәтәләр. Ел башында мөселманнардан 180 мөрәҗәгать булды. Шөкер, кибетләрдә ыгы-зыгы юк. Моннан 2 ел чамасы элек кибет киштәләрендә карабыда ярмасы дефициты күзәтелсә, бүген ул барлык кибетләрдә дә бүле. Шикәр комына җәйге чорда ажиотаж булып алса, бүген анысы да киштәләргә өелеп диярлек куялган. Җәй көне песокның бәясе арта ажиотаж булды. Мәсәлән, җәй көне 83 сум песок, хәзерге вакытта бәясе 74 сум. Шикәр комы, көнбагыш мае, он, макарон эшләнмәләре һәм икмәк булка эшләнмәләренең нигезсез кыйммәтләнүенә юл куелмаячак дип белдерә белгечләр. Социаль әһәмияткә ия продуктларга бәяләр алга таба да тотрыклы калыр төсле. Бу кибет бик әйбәт эшли. Октябрьдән килдем. Товарлар әйбәт, продукцияләре свежий, сәлам. Җәй көне писак кыйбат, хәзер тотрыкланып килә. Кибеткә көндә йөрибез инде. Ипигә керәбез. Бөтен нәрсә дә бар. Обычно мин шушы магазинга йөрим. Әнә бәяләр арткан сымаммы, төшкән сымаммы? Артып тора инде, ну, в пределах разумного, мне кажется. Кирәклерәк әйберне күпләп алып куеп була торганын. Күпләбрәк алып куябыз инде. Ишу. Халык аеруча яратып йөри торган кибетләр дә бар. Күпер ачылганнан соң күңелләре яткан сәүдә үзәкләренә төшү җиңеләйде дип сөенә райондашларыбыз. Бер кибеттән тормыш, көн күреш өчен кирәкле ризыгын да, хуҗалык товарларын да алып китү мөмкинлеге булган кибетләр ота әлбәттә. Безнең ипи үзебездә пешкәчтән 300 инде, 45 сум гына бездә ипләр, 4 төрле ипи чыга бездә, кара ипи, көрпә ипи, высший сорт һәм бездрожжевой ипиләр чыга. Халык бик яратып ала ипиләребезне, Аллага шөкер. Аннары сөт өстеләр, сгущенкалар, кортлар, аксуарыклар тоже үзебезнең Мөслим районының фермерлары китерә, алар чиста натураль продукттан булгачтан Мөслим халкы бик яратып йөреп алалар инде. Бәяләргә килгәндә, төрле кибеттә бәяләр төрлечә. Мәсәлән, Авылдаш кибетендә 55 сум, Ләззәттә 57, Жасмин магазинда 55 сум. Кибетләрдә хәзер җаның теләгән бөтен нәрсә бар, акчаң гына җитсен. Сатып алучылар да үзебезнең җитештерүчеләрнең товарларына өстенлек бирсеннәр иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр махсус хәрби операциядә илебез тынычлыгын яклаучы егетләребезгә нәрсәләр генә озатмыйлар. Аларның һәр кайсын аерым исемләп саный башласаң, бик озын исемлек килеп чыгар. Хәтта шушы бит тулар иде. Соңгы вакытта хатын-кызларыбыз, әни апаларыбыз тагын бер яңа шөгыльне башлап җибәрделәр. Алар егетләргә кечкенә мендәрләр ясый башладылар. Толырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Махсус хәрби операциягә һәр вакыт актив ярдәм итүче, төрле яклап ярдәмнәр әзерләүче Балан авылының мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар төркеме бу юлы да беренчеләрдән булып элегешкә алынды. Алар бүгенге көнгә кадәр 100гә якын мендәр ясарга өлгергәннәр. Мендәрләрне тутырыр өчен товарларны авыл кешеләре дә алып килә. Мөслимнән җибәрүчеләр дә булды. Менә шушындагы волонтер апалар үзләренең булган запасларын алып киләләр инде. Ишенә тутырыр өчен синтепоннарны, менә диван ниләре, мендәрләре эшләреннән, авылдан менә алып килделәр безнең. Мөмкинлек булганда, апаларның җае булганда, шулай җыелабыз, бергәләп эшлибез. Әзер мендәрләрне дә баланылар аерым бер кеше өчен түгел, андагы бар егетләр өчен әзерләй. Махсус хәрби операциядагы егетләргә саклану киемнәрендә бары баланны да тегәләр. Кызлар белән җыелып, шунда мәдәни йортында тегә башладык. Та бер вакытны тукталып торды, но мин өйдә тектем инде. Һаманда өйдә тегәм. Бер костюм ныклап утырганда 4 көн тегелә. Аның материалын әзерләү, менә бу чукларын әзерләү бик узак инде. Аннары өлгеләргә беркетеп чыгарга кирәк. Шушы костюмнарым хотя бы бер җегетне булса да үлемнән саклап калса ярар иде дип бисмиллаларым әйтеп тегеп утырам инде. Балан авылының мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар төркемендә катнашучылар егетләребез өчен тәмле чәйләр дә, киптерелгән ипиләр дә, ашлар да әзерлиләр. Хәтта Илһам япа үзегенә дә 500гә якын дисплей ясап җибәргән. Дисплейләрне ясарга дигән хәбәр иң беренче чыккачтан да миндә электән дә җыелган шулай финики төшләре бар иде. Шуларны кызым тишә, шурпавер белән. Мин тезәм инде, шул
кешеләрдән менә кызлар да бирделәр, төймәләр, аның мулла дип атала бит муллаларын, ниләрен ясарга һәм арасын матурлабрак та ясасым килә. Һәм күңелемдә һәрбер төймәсе саен бу бала минем дисмем тоткан балалар исәнемен кайтсыннар, исәнемен дошман пүләләр тимәсен дип тели Аллаһтан сорый тизәминаларны. Баланлы һәм Шуган кавылы халкы бәләкәй генә авыл булуларына карамастан махсус хәрби операция башланганнан бирле гуманитар ярдәм җибәрүдә дә бик актив катнашалар. Төрле медикаментлар алу, кирәк-яраклар алу өчен финанс ярдәмен дә күпләп җыялар. Җибәргән әйберләр бик күп булды, бер качанда буш җибәрмибез, шәмнәрне бик күп әзерлибез, менә ипиләр, şeyler ясыйбыз, тукмаш кисәбез. Инде мин үзем ансында катнашмыйча калганым юк, бик яратам. Тукмаш кисү ниләрен кызлар да бик теләп киләләр менә хәзер мендәрләргә. Акчалата да ярдәм итеп җибәргән кешеләр була инде. Буш җибәрмибез, Аллага шөкер. Исемле посылкалар күп төрле ярдәмнәр дә китә мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар төркеме тарафыннан. Волонтерларның теләге бер, бар егетләрдә җиңү белән исән-сау әйләнеп кайтсыннар диләр алар. Фәридә Ганиетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мизгил яшәр үзәгендә «Призрачный гонщик» китабы авторы Татьяна Вафина белән очрашу узды. Повесть геройлар янәшәдә әдәби бәйгесендә җиңү яулаган иде. Патриотик чарада район башлыгы Альберт Хужинда катнашты. Махсус хәрби операция белән бәйле һәр мәгълүмат дөньядагы хәлләргә битараф булмаган һәммә кешене үзенә җәлеп итә. Геройларның батырлыклары, аларның тормышы әдәби чаралар ярдәмендә бирелсә, аеруча үтемле. Реальная история о жизни человека, о его героизме. И это небывалый героизм, поэтому и то, что мы ее презентуем в Мостромова, это тоже очень такое знаковое для нас событие. Татмедианың кесә китабы форматында нәшир иткән «Призрачный гонщик» китабы авторы безнең якташыбыз Рус Шуган авылында туган Татьяна Вафина. Бүгенге көндә Татарстан журналының баш редакторы. Ул үзенең чыгышында повестьның барлыкка килү тарихы, сюжет линиясе төзелеше, чынбарлыкның образлы сурәтләнеш үзенчәлекләре турында бәян итте. Но тем людям, которые во время этих событий, рискуя жизнью, спасают других людей, по-разному относиться невозможно. То, что они, рискуя жизнью, она носила на себе раненых, он вывозил их на этом мотоцикле. То есть личная война их заключается именно в спасении. Әсәрнең төп герое Фаза хәрби кушаматлы Илнур Хәертдинов, Россия пенсионерлар союзының мөстим бүлеге җитәкчесе Рөстәм Шәриповның апасы Флүсә Шәрипованың кияве. Рөстәм Мирзагалиевич чарада үзенең туганы турында истәлекләр белән бүлеште. Ул бик тыныч кеше иде. Аны берничектә без инде менә күптән белсәк тә, сугыш махсус хәрби операция башланганнан соң сугышка китәр дип мин аны гел уйламадым. Менә Рөстәм абый ничек бармыйсың ди. Анда бит безнең белән бергә сугышкан кешеләр, безнең ил өчен сугыша торган кешеләр шунда калды. Ничек мин аларны ташлап кайтыйм хәзер ди инде. Менә шулай торып китте инде ул. Чарага җыелучылар мондый әсәрләр буенча китапханәләрдә, мәктәпләрдә китап укучылар конференцияләре үткәрергә кирәклеген әйттеләр. Яшь буынга бүгенге вазгыятьне мондый чаралар ярдәмендә җиткерү бик мөһим. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Арабызда матур гомер юлы үткән кешеләр аз түгел. Тыйнак, сабыр, шул ук вакытта җыр телле Флюропаны да язмыш башыннан сыйпамаган. Әтисе Шәйхелмардан сугышка киткәч, әнисенең итәгендә 4 бала кала. Флюропа шул 4 баладан соң илгә җиңү таңы килгәч дөньяга килгән кыз. Солозмухан авылында гомер итүче Флюра Фәрракова 9-нчы дистәсен ваклады. Флюропа сугыш беткәч 45-нче елның октябрь аенда дөньяга аваз сала. Әтисенең сугыш турында сөйләгәннәрен бүген дә күз яшьләре белән искә ала ул. Безнең әти сугышта булды инде, ранен булып кайтты ул. Ярты кул башы сугыяның иң башы. Аны кайткач монда бүген мегә барып аны иттеләр, операция ясадылар. Ул кайткачтан инде авырлыклар булды инде. Әнигә дә без 5 бала булдык, 5-нчесе минем. Авырлыкларын җиңәр өчен Алла апам Салия Горкига китте. Икенче апам тракторда эшләде. Шулар аркасында әдрәк җиңеллекләр булды инде. Шулар аркасында әдрәк җиңеләеп тормыш алга китә башлады. 5 баланы үстерү җиңел бирелмәсә дә, әтием бер кайчанда зарланмады. 80 яшендә бакыйлыкка күчте ди райондашыбыз. Сугыштан соң туган балаларга да рәхәт булмый шул. Нужа дигән арбаны җигелеп тарткан буын алар.
Әтиебіз қайтқасын ғырланып жүрдік. Оқушылар арасында да әтием исән қайтты деп ғырланып жүрдім. Мектепте де оқығанда біз дирегіне класс оқыдық, алай 11 класс оқымадық. Флюрапа бүген үзен җир йөзендәге иң бәхетле кеше итеп тоя. Бәрәкәтле гомер кичерә. Bütün уңайлыклары булган ике катлы йортта балалар, оныклар, онык-чаклар уңышларына сөенеп, һәр аткан таңга сөенеп яши. Аллаға шөкер, үземнең 5 балам бар, 8 онык-чагым бар. Әле менә бүген исемгенә куялар берсенә. Яңа туды, алып кына чыктылар әле. Аллаға шөкер, бик әйбәт торабыз, бик Аллаға шөкер балалар белән. 8 Якта тормышта яшибез. Шулар хөрмәтендә яшәп ятам, Аллаға шөкер. Без бәхетле әбисем булганда, кызым диеп, üzülüp turganda, рәхмәт диеп, бас иямән 80 ясын туганда. Флюрапаның улы Илшат белән оныгы Рүзил махсус хәрби операция зонасына һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Алар юлга кузгалса, Флюрапа якыннарын дугаларын укып, алар кайтып җиткәнче ут йотып торып озатып кала. Biz әнигә бүгенге көндә дә инде аның балалары, инде Ходаем озын гомерләр биреп, ул безне килгән сайын көтеп ала, мул табыннар әзерләп көтеп тора. Аның зур улы Илшат инде безнең абыебыз, гуманитар ярдәм илтә Украинага егетләргә. Аның дугалары белән алар барып кайталар. Изге дугаларыннан ташламый, һәрберебезне саклап йөри, әнинең дугалары безне саклап йөри. Флюрапаның гомере тырыш хезмәттә узган. Үзәк совхозында лаборант, ферма мөдире булып эшләгән. Авыр эш нәтиҗәседер. Бүген аяклары сызлап интектирә. Тик Флюрапа зарланырга яратмый. Балалар оныклар кайтуына өеп тәбикмәген дә пешереп куя, идәнен дә сөртеп ала. Кул эшләре белән дә утырырга вакыт таба. Яшәү мизгел, аның һәр көне кадерле ди Флюрапа. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Иң яхшы билингваль балалар бакчасы республика конкурсына йомгак ясалды. Иң яхшы билингваль балалар бакчасы республика конкурсы мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында билингваль белем бирүне оештыру процессын камилләштерү максатыннан үткәрелә. Бәйге җиңүчеләрен Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин бүләкләде. Грантка ия булучылар арасында Мөслим авылының Карлыгач балалар бакчасы да бар. Мөслим Карлыгач әлеге бәйгедә җиңү яулады. Карлыгач балалар бакчасы бу грантка 2нче тапкыр лаек булды. Махсус комиссия бакча эшчәнлегенә берничә күрсәткеч буенча бәя бирде. 13нче елдан башланган киткән иң яхшы билингваль балалар бакчасы конкурсында без быел җиңү яуладык. Без инде беренче сынаны 15нче елда алган идек. Һәм инде менә быел тагын шушындый грантка лаек булдык. Без инде бу бәйгегә бик нык әзерләндек. Безнең инде коллектив шул хәтлек тырышты инде, тәрбиячеләр дә, ата-аналар да, мәгариф бүлегендән дә безнең инде җитәкчеләребез безгә ярдәм кулы суздылар. Карлыгач балалар бакчасында сабыйларның сөйләм телен үстерүгә зур игътибар бирелә. Республика конкурсында алар 2 тел, 2 мәдәният, 1 дөнья исемле проектта катнашты. Бакчада һәрбер көн балаларның сөйләм телен үстерү, яңа белемнәр үзләштерүгә юнәлтелгән. Безнең балалар белән һәр көн инде, һәр көнебез үзенчәлекле үтә, һәр эшчәнлегебезне кызыклы итеп уздырырга тырышабыз. Һәм инде менә без балалар белән үзебез өчен бик тә кирәкле булган, бик тә мөһим булган бала паспорты булдырдык. Паспорт инде ул безнең әти-әниләрнеке бар, балаларныкы әле юк. Хәзер инде балаларыбыз шушы паспорт ярдәмендә үзләре белән таныштырырга өйрәнделәр. Әлеге әсбабыбыз безнең балаларга бәйләнешле сөйләм телен үстерүдә зур әһәмият бирә безнең өчен. Карлыгач балалар бакчасы нәниләр белән эш формаларын төрлечә һәм оригинал итеп үткәрә. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга 2 телле белем бирү системалы рәвештә алып барыла. Без инде үзебезнең балалар бакчасында туган ягымның ачык китабы дигән проект алып барабыз. Шушы проектка кагылышлы инде безнең һәрбер баланың үз яшенә туры килгән шушындый мәдәни көндәлекләр алып барыла. Шушы көндәлек белән инде без эшчәнлектә шушы көндөлекне кулланабыз, аның белән эш алып барабыз. Иң яхшы билингваль балалар бакчасы конкурсы республикада 13нче ел рәттән үткәрелде. Грант акчасы балалар бакчаларында заманча шартлар тудырырга ярдәм итәчәк. Грант балаларның сөйләм телен үстерүгә, чит телләрне, туган телне, милли гореф-гадәтләрне өйрәнүгә мөмкинлекләр ачачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Инвалидлар 10 көнлек алдыннан мәктәпләрдә матур традиция буларак хәйрия ярминкәләре башланып китте. Мөслим гимназиясында бу чарага балалар
ойыруша ныклап әзерләнгән иде. Ярминкәдә укучыларның әниләре пешереп алып килгән тәмтымнар, төрле бизәнү әйберләре, укучыларның үз куллары белән эшләп алып килгән беләзек, төрле кул эшләнмәләре дә бар иде. Әлеге ярминкәләрне без елда үткәрәбез. Махсус шулай алдан башлыйбыз. Укучылар күбрәк укучылар, күбрәк әти-әниләр катнаша алсын өчен инде. Бүген менә 1-2 класслар аларга булышырга әти-әниләр дә килгән. Ансы тагын да безнең өчен сөенечле. Алар мәктәпкә балаларына ярдәм итәргә дип килүләре. Максат инде безнең үзебезнең нашы инвалидлар декадасында катнашу һәм мөмкин кадәр күбрәк ярдәм итү. Шушы инвалидлар декадасында хәйрия чарасы буларак шушындай ярмарка елда үткәрелә, 2нче ел инде катнашабыз. Класстагы укучы балалар үзләре әниләре белән пешереп төрле тәмле әйберләр алып киләләр. Без инде күбесен сатып бетердек бүген. Кул эшләре шулай ук сатабыз һәм мохтаҗ булган кешеләргә әзрәк ярдәм күрсәтәбез. Ярминкәдән җыелган средствалар мәктәптә белем алучы, сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балаларга адреслы ярдәм буларак бүлеп биреләчәк. Безнең гимназиядә ел саен шундый матур ярминкәләр үсә. Ул ярминкәгә әти-әниләрнең булышлыгын кергән. Без ярминкәдән кергән акчаны инвалид балаларга тапшырабыз. Без аларның алга таба да терелүләрен телибез. Мондый ярминкәләр безнең ел саен үтә. Без инде 2нче класс буларак 2нче ел уже катнашабыз бу бәйгегә. Үзебезнең җылылыкларны шулай ук безгә мохтаҗ кешеләргә дә барып җитәлсен иде. Хәйрия ярминкәләре балаларда шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек кебек сыйфатларны тәрбияли. Укучыларның бердәм булуы да сөендерә. Тәмтымнар һәм башка эксклюзив әйберләрне укучылар гына түгел, укытучылар да теләп сатып алды. Янәшәбездә булган мохтаҗларга, авыруларга кулыбыздан килгәнчә ярдәм итү ул күңел ише. Йөрәк җылыбызны мулдан өләшик. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 18-19 ноябрь көннәрендә Мөслимнең яшьлек спорт комплексында 2014-2015 елга яшь-үсмерләр арасында футбол буенча беренчелек узды. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Футбол буенча мондый масштабтагы уеннар Мөслимдә беренче тапкыр үткәрелде. Ярышларда республиканың төрле районнарыннан 13 команда катнашты. Турнир киеренке төстә узды һәм барлык командаларда югары әзерлек дәрәҗәсен күрсәтте. Бүгенге көндә безнең спорт школада инде 14-15 ел егетләр арасында мини-футбол первенство республика ярышлары бар, зональный этап. Без инде бу соңгы елларда, соңгы вакытларда инде бөтен республика ярышларын Мөслимгә тартуны телибез инде балаларның развитиесына күрәләр, башка районнарның ничек шулар белән алга барырга дип шундый максатлар куябыз инде. Без Азнакай районыннан килдек. Бу соревнованиедә беренче ел гына катнашмыйбыз. Самый главный опыт җиргә килдек инде. Һәм мөмкинлекләр күп, балалар яратып уйный футболны. 150-гә якын спортчыны, җанатарларны җыйган әлеге турнирда яшь футболчылар тупны үзләштерү осталыгын гына түгел, команда рухын, җиңүгә омтылышны һәм сүнмәс спорт дәртендә күрсәтте. Ярыш нәтиҗәләре буенча беренче урынны Әлмәт шәһәренең Авангард командасы яулады. Алар бик яхшы команда уены һәм индивидуаль осталык күрсәттеләр. Финалда алар Әлмәт командасын җиңде. Мөслимнең Мирас командасы уенда 4нче урынны яулады. В данных соревнованиях принимаем участие ежегодно. На данном этапе соревнований у нас одна команда в составе 10 человек. Мен 10 яшь, мен Актаныштан килдем, җиңнәргә килдек. Уеннар матур булсын. Мне 9 лет, я хожу на футбол с 2 лет. Занимаюсь уже 7 лет футболом. Мой клуб лидер. Я хочу стать профессиональным футболистом. Бу турнир үсеш һәм камилләшү өчен стимул булсын, ә футболга мәхәббәт аларны гомер буе озата барсын иде диде уенны оештыручылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз.